Біздің енші крестьян фермер құжалығы 2021 жылында әйбәткіне башлап кеттік. Шешулерін өз уақытында тамамладық. 4 агрегат шештік. 2 СЗП, 2 амишка. Амишкалардың бірісі 5 шешкішті, екіншісі 3 шешкішті. Қазір сот 750 тарқытыда башқарып шықты. Хужалықның 3140 гектар сүрінті жері бар. Шоларның 2740 гектарын шешулеклер, 140 гектарын пешен, 300 гектарын пар жері білі. Бүгін көп күш салып шешілген бір түклі культуралар бірдәм шытымнар берді, һәм игеннәр белән ярышып, шүп үләнәрдә баш күтәрде. Хужалык уңганнары ныклы әзерлек белән яшь үсентеләрне тәрбияләү эшләренә, һәр төрле шүп үләннәреннән ныклап саклауга тотынды. Әлеге вакытта гербицид себу бара бит инде. Тоже әйбәт кенә шәп килә, әле бер агрегат шешә. Менә иртәгәргә 2 агрегат чыга уже тоже шешәргә, 2 агрегат Заря дигән. Малайларға келгенде үлештәнлек біліп башқада, агроном контролда да тоже Павлов Тимофей малайларына, ішлегендеріне. Мұнда ішеуші адамы механатордан Гилданов Илфақ, Сагабеев Шамси Ахматлар агрегаттарын ғайбат ішлейлер, нормаларын арттыру өтейлер, өздігіз қойған нормаларына. Нормалар біздің районның орташа нейінен юғарырақ. Егетләр көндәлек 130-140 гектар җирдә эш башкаралар. Аларга су белән химик препаратларны КАМАЗ автомашинасында Фәнил Гыйләҗев белән К700 техникасында Мурат Ганиев ташып тора. Эш бер сменада бара. Эшләүчеләр өчен 2 тапкыр җылы аш белән тәэмин итү, дәртләндерү чаралары каралган. Әйе, һәр елдагыча игенче хуҗалыгы һәр сәгатьне нәтиҗәле файдаланып, шүп үләннәренең ныклап баш калкытуына юл куймаска кирәклеген аңлап эш итә. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.